чәчәк атмас булса аллар суға сусаған гөлләрдәй үрелеп сөю килә җәйләр белән җанга янаган көтәм сине инде үткән инде үткән калмаган сагышлар ялгышларын белән Ушканы киткән җилегә таралган көтәм сине инде үткән инде үткән калмаган сагышлар ялгышларын белән Ушканы киткән җилегә таралган сагышлар ялгышларын белән Ушканы киткән җилегә таралган Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, Гөлназ. Менә килер алдыннан кара күлмәк эзләдем. Эзләдем, бөтен шкафымны таба алмадым. Юк икән ул миндә кара күлмәк. Гөлназның бер тапкыр тапшыруын тыңлаганда, безнең Коко Шанель, әйме, что у каждой женщины в шкафу должно быть черное маленькое платье дип әйткән иде ул тапшыруында. Менә шул сүзне ишеткән идем, онытканмын. Мин әйтәм, Гөлназның үзен сүзен өтәп, бер кечкенә генә кара күлмәгем киеп барыйм дигәнем. Булмады, Гөлназ, ачуланма инде. Но Алла бирсә киләсе бер чыгышка әзерләп куям. Чынлап та, хөрмәтле дуслар, мин Гөлназның барлык чыгышларын, теге лукларын дигәндәй карап барам, бөтен матур яңалыклар куя. Ачык йөзле, матур, һәм инде чын күңеленнән эшли бөтен эшен. Аңа киләчәктә дә уңышлар телим һәм бары тик баскычлар аны югарыга, матурлыкка, иҗатның иң югары ноктасына гына алып менсен. Бәхетле бул, Гөлназ, туган көнең, зур туган көнең. Чын күңелдән тәбрик итәм. Рәхмәт.
Татарстанның һәм бүтін dünya татарларының халық артисті Zeynep Ferhattinova. Рәхмәт җаныкайларым, рәхмәт Гөлназ. Татарстанның халық артисты иң зауыклы, халық мәхәббәтен күптән яулаган, яраткан җырчыбыз Zeynep Ferhattinova. Ey җаныкайларым, рәхмәт инде. Zeynep апа, мең рәхмәт сезгә. Мең рәхмәт. Zeynep Ferhattinova. Бик зур рәхмәт.